Millәтебезнең танылган шәхесләренә багышлап мәдәният йортларында, мәктәпләрдә һәм китапханәләрдә һәр төрле очрашулар, искә алу кичәләре уздыру планын өлкә татар милли мәдәни автономиясе инде узган ел азагында ук кабул иткән иде. Аның бүгенгесе Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Әлфия апа Авзаловага атап үткәрелә. Кызлар белән сөйләшеп утырганда кызлар әйтәләр: "Ник соң без Хәния апаның җырларын җырламыйбыз?" диләр. Ә мин әйтәм: "Әдәгез, biz шулай иттереп Хәния апаның җырларын өйрәндек тә концерт ясадык. Ә инде икенче никтер үзгә җырчылардан арасыннан Әлфия апаның җырлары башыбызга килеп төште. Шуңа күрә аны инде икенче иттереп Әлфия Авзаловның концертын ясарга булдык." Узган гасырның 90нчы еллар азагына чаклы Әлфия апа Ульян шәһәрендә, өлкәнең татарлар яши торган барлык авыл районнарында да бик күп тапкырлар гастрольләрдә була. Өлкәнең Иске Кулаткы районында чыгучы Күмәккез газетасында 1979 елда җырчы районда гастрольдә булганда аның турында күләмле язма да басылып чыккан. Узган ел әлеге газетаны без җырчының кызы Зөлфиягә дә бүләк иттек. Мин үзем дә әни белән эшләгәндә шул Кулаткыны яратып, анда гостиница бар иде, кунакханә бар иде. Шунда киләләр иде районның главасы, әнине, Әлфия апа нәрсә кирәк иде ашарга нитергә, кунак итергә гел чакыра иде. 60 елга якын сәхнәдән төшмәгән халык җырчысының концертлары, шәхсән үзе белән аралашу турындагы истәлекләр күпләрнең күңелендә матур хатирәләр сакланган. Без кичкенә вакытта бит Әлфия апаның җырларын тыңлап үстек. Безнең Күкмар районы Зурсәрдек авылында клубыбыз мәдәният йорты бик зур, шуңа күрә Казаннан бүтән артистлар да килә диярлек иде. Тик ул вакытта, без кичкенә вакытта әле бик Әлфия апа концертларына уздырмыйлар иде, алар Илһам Шакиров белән бергә киләләр иде. Шулай мин бит инде сәхнәдә йөргән кеше биеп, клуб сәхнәләренең ишекләре каялышылган, каябылганын беләм. Шуңа күрә арткы ишектән кирип, фойе аша узып, нулевой рәт дигән беренче рәтнең алдындагы рәткә утырып, качып пысып караган чаклар искә төшеп китте. Зөлфия Макаева бүгенге әдәби музыкаль кичәнең сценарий авторы гына түгел, ә сәхнәдә Әлфия апа ролендә башкара. Әлфия Авзалованың үзе язган китабын укып чыгарга туры килде. 2 видеосын карадым. Биографиясе белән тагында шул китаптан алынган Әлфия апаның үз сүзләре белән сценарий язылды. Безнең архивта Әлфия апаның 2008 елда Ульяновскига килгәч, Чишмә тапшыруына биргән интервьюсы саклана. Аның кайбер өзекләрен бүгенге чарага килүчеләргә дә күрсәттеләр. Бүгенге көндә менә Әлфия апагызга бит инде 75 яшь, мин ышанмыйм да, мин үземә дә ышанмыйм. Шулай итеп 75 яшь тутырып та, һаман мин дәртле, һаман мин җырлыйм, һаман мин җырлар өйрәнәм. Үз өстемдә эшлеймен. Һаман алга Әлфия туташ, артка калма дип әйтәм үземә үзем. Сагыналар сине якын дуслар дип аталган әдәби музыкаль кичәдә бары тик бөек җырчының репертуарында булган җырлар гына яңгырады. Аларны мәдәният үзәгенең Урама эстрада фольклор ансамбль җырчылары башкарды. Аның җырлары күп. Менә аның китабын укыганнан соң ул бит үзе турында җырлаган. Җырлары да. Шуңа күрә һәрбер кыз безнең үзләре турында җырлады. Үзенең тормыштан чыккан, үзенең авырлыклары турында җырлап, шулай без уйланып та тормадык. Һәрберебез үзенең тормышынан алганга күрә җиңел булды сайлау җырларын. 2008 елда минем үземә дә Бөтендөнья татар конгрессында эшләгәндә Әлфия апа белән якыннан аралашып сөйләшергә насыйп булды. Сахалин утравына Сабан туйга барганда без аның белән 9 сәгать буе дөнья хәлләре, артистлык чорында булган вакыйгаларны гел искә төшереп бардык. Сахалинда уздырган көннәрнең кайтарып булмаслык матур мизгелләре бүген безнең гаилә альбомындагы фоторәсемнәрдә генә сакланып калган. Нәкъ шушы урында кеше китә, җыры кала дигән әйтемне кабатлыйсы килә.
Татар мәдәният үзәгенең "Сагыналар сине якын дуслар" проектының чираттагы музыкаль истәлек кичәсе 20нче гасырның танылган җырчысы, Татарстанның халык артисты Флюра апа Сөләймановага багышланачак.